Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Аның исемен ишетүгә күз алдына зифа гәүдәле, янып тора торган кара күзле, шаян телле ханым килеп баса. Өлкәнрәк буынга ул оста конферансье буларак яхшы таныш булса, бүгенге заман вәкилләре исә аны үз проектлары автор буларак белә. Аның кебек кешеләр турында тыңгы белмәс җан дип әйтәләр. Боз өстендә ушак ага, эй төнге ялкын, икебез ике ярда булгач, язгы җилдә салкын. Бары бер рәхәт сәбәп чыкты, бер кузгалырга, ике яр яклап булса да, бергә барырга. Агабыз, без йөгерәбез, утка кул сузып. Гадәттә хатын-кыздан яшен сорамыйлар. Ә сез үзегезнең яшегезне яшерәсезме һәм бу мәсьәләгә ничек карыйсыз? Юк, яшермим. Миңа 25. Теге караган каядыр дигәндә ишек артында калдырдым. Ага. Шул. Миңа шулай. Әйе, сездән үрнәк итеп алырга кирәк булыр әле менә бу җавапны. Шуннан да бик матур. Сезгә димәк 25 яшь. Яшереп булмый, яшермим. Мои богатство диләр. Байлыктыр инде. Әйе. Яшь. Сез белемегез буенча актриса. Менә бу һөнәрне сайларга сезне нәрсә этәрлек итте? Менә мин ничек дип әйтергә, сентябрьнең бер яңгырлы кичендә театр училищесына укырга кердем. Мин 26 сентябрь иде ул. Минем бик нык диктор буласым килгән иде. Мин 4 ел Казан театр училищесында диктор булырга хыялланып укыдым. Мин менә синең кебек өземне шулай итеп утырып, хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең игътибарыгызга хәзер концерт яки нәни балалар сезне әкият тыңларга чакырабыз. Безнең программабызда 50 бәй тапшыру дип әйтеп эшләргә дип мин 4 ел укыдым театр училищесында. Менә шулай итеп матур гына иттереп утырып, диктор булырга. Дикторга конкурстан бәйгедән мин узмадым. Бу 81 ел иде. Илфат Абдрахманов менә диктор булды. Илфат белән без театр училищесын тәмамлаганнан соң җитәкләшеп филармониягә килдек. Безне филармониягә чакырдылар. Филармониядә теге башта карыйлар бит аукцион кебек. Ни кызлар без барыбыз да басып тора идек. Без филармоническая группа 9 кеше. Шунда Римма Ибрагимованың ире Равиль Яковлевич Тайшев әйтеп карады да, вот эту девочку возьмем дип миңа күрсәтте. Иң матуры мин идем. Сез хәзер дә субханалла бик матур. Иң матуры мин идем. Килдем филармониягә, филармониядә күп еллар эшләдем. Аннан соң үзем генә эшләдем. Үзем генә айрым концертлар, шул Ачыла нурлы китап битләре дигән әдәби музыкаль концертлар белән гастрольләрдә йөрдем әле мин. Аннан соң мин балалар өчен мәктәпләрдә көненә бер авылдан икенче авылга 4 концерт эшләп йөрдем. Балаларга мәктәпләрдә анда 50 минут концерт, беринде музыка, микрофон да юк, беринде музыкант та юк. Анда Кандалы да, фольклор әсәрләре, Мөхәммәд Мәгъдиев әсәре, Пушкинны русча сөйләп, татарча сөйләп Пушкинны, русча әкиятләрен, Габдулла Тукайның башка әсәрләре, бик күп менә шундый программа. Бер программа, 2 программа хәтерлим, икенче программада әлегә шул менә шу бөтен сценарийнан бөтен әсәрләрне әзерләр өчен Мәхмүд Галәүнең булганчык елларыннан 15 минутлык әсәрне мин сәхнәдә эстрада концерты. Хәзер бит андый нәрсә юк. Тамашачы кабул итә таңа булган димәк. Кабул итә. Тыңлый, әле ул әсәрне аннан соң, "Эй, теге мулла турында сөйләмәдегез. Шуны тыңларга килгән идем" ди. Мин аптырап киттем. 15 минут, 15 минут иде чыгышларым. Абдулла Шамуковта укыдык без. 4 ел тәмамлаганнан соң филармониядә эшли башлагач, аның күрәсең сәхнәдә нинди репертуар кирәк, каян чыгарга да белми идек башта. Мин килдем Габдулла абыйга. Габдулла абый инде безнең авыры иде, шул сентябрь урталары иде. Шунда Габдулла абый зур бокал белән чәй чыгарды, апа, хатыны. Шунда Габдулла абый әйтте, язучылар янына бар.
шагыйрьләр белән таныш, язучылар белән таныш. Синең һәрвакыт репертуарың булыр. Язучылар, шагыйрьләр белән бигрәк тә кемнәр белән дус булдыгыз? Мин иң дус идем, иң башта Зөлфәт абый. Зөлфәт абый белән ялгыш кына без таныштык. Зөлфәт абыйның немде таптым да сезгә дә укып китәсем килә. Созвездие Сөембикә менә Сөембикә бәйтләрен әзерләргә ярдәм иткән иде. Зөлфәт абый бик матур итеп авторский бүләк иткән китабын мин сезгә дә укып китим әле тамашачыларыбызга да мактаныйм. Розалия, поставь на колени перед собой восторженного зрителя. Я буду среди них. Зульфат, 10 октябрь 88 ел. Сез әле Розалия ханым балалар өчен беренче чыгарылган татар телендә чыгарылган кассеталар авторы да, дисклар авторы. Монда Бөек Габдулла Тукайның 15 әсәре топланган. Аның музыка җитәкчесе Сәгыйть абый Хәбибуллин, музыкаль редакторы Мөнирә Мазунова Хәбибуллина, мен Мөнирә турында да әйтәсем килә. Әни кашандыр аннан соң бик кызык бер композитор Батыр Болгари, Луиза Батыр Болгари шырады да бик шаккатып, бик мактап кассетаны, аудио кассетаны бик гаҗәпләнеп, мин аны сатып алдым. 10-мы 20-мы ди Америкага җибәрдем ди. Менә шундый матур бер аудио кассета бу. Бик матур язмалар. Монда шундый безнең классик композиторларыбыз монда. Әнвәр Бакиров та, Нәҗип Җиганов та, Фәрит Яруллин да, Шүрәле балетыннан, Сонасыннан бик күп гаҗәеп музыкалар яңгырый. Менә аның редакторы кабатлап әйтәсем килә. Мөнирә Хәбибуллина, Мөнирә белән без бик күп шактый әйберләр, телевидение өчен шактый күп әсәрләр әзерләдек. Күп әлли-бәллиләр эшләдем мин. Бик яратам. Мин аны күбесен мин күреп тә өлгермәдем. Язабыз да, мин гастрольгә чыгып китәм, гастрольдә йөрибез авылдан авылга. Авылда әбиләр дә, бәбиләр дә миңа әлли-бәлли апа килгән, әлли-бәлли апа килгән дип бөтен авылга. Мин башта аңламадым, аннан соң әйтәм, әкиятләр белән интәләр. Бәйләп искән төшерәләр инде. Менә шундый матур заман иде. Минем иң зур хыялым иде Габдулла Тукайның исемдә калганнар дигән әсәрен, прозасын аудио язарга. Ул озын әсәр. Аны бик каты кысып, анда берничә әсәрен кертеп, анда хәтта минең Габдулла Тукайның Таян Аллага дигән мөнәҗәтебез иңнән мөнәҗәтендә Бәгали кадерле яшь бала кудрәте бик киң аның һәрдәм таян син Аллага дигән менә шундый матур әсәрләрендә кертеп, 17-18 минут бара. Мин там һәм башка шигырьләр монда русчада, татарчада. Шулай Шүрәле русча, Сонасы русча. Розалия ханым, менә бу сез әйтеп киткәннәр, булар үткән гомерегезгә кагыла күбрәк, име? Бүгенге көндә без шулай ук беләбез, сез бик актив иҗади тормыш белән яшәп ятасыз. Бакый Урманчыга багышланган проектлар, бу сезнең соңгысы. Тамашачы кайчан күрә аланы? Тамашачы аны күрер, мин уйлыйм, аны җәйләрдә без аларны чыгарбыз. Без үземнең проектында аның ул галерея, Хәзинә галереясы Бакый Урманчы дип атала. Бакый Урманчының башта шигырьләрен сәхнәдә башкарып, менә мин әйтеп китәсем килә, һәрвакыт репертуар туплап, мин юлыктым Бакый ага Урманчының шигырьләренә. Мин ул шактый концертлар да башлап җибәрдем, пирамида сәхнәләрендә дә башкардым. Шуннан соң менә үзеннән үзе килгән идея картиналарын зур экраннарга чыгарып, анда хәзер тегендә фишка диләр, име? Фишка. Безнең берничә картина хәрәкәткә килә, җанлана. Андан алда әле минем документаль фильм мин эшләгән. Вафира Гайзатуллина багышланган. Без аның белән хәтта Казан кинофестивалендә дә, мөселман кинофестивалендә катнаштык. Бик матур булды ул. Хәзер
Мин уйлыйм, Бакый ага урманчыга багышланган шушы фильмда безнең зур экраннарга чыгар дип минем бар хаялым шул. Өметем. Гүзәлия ханым, менә бу сезнең иҗади юлыгызны алсак, кайсы вакытны иң уңышлы дип әйтер идегез сез? Сезнең күзлектән чыгып. Барысы да. Барысы да бүгенгесе дә. Минем үземнең YouTube каналым бар. YouTube каналымда мин шундый бер рубрика алып барам. Аны миңа шагыйрә Таңшулпан тәкъдим итте. Башта мин булай уен көлке белән генә башлаган идем. Анда шигърият аша тарихны барлыйбыз. Ул менә кичкенә генә 3-4 минуттан махсус төшерәбез име. Анда әйтик, игътибар итегез, менә бер тапшыруда, бер роликта тукталасым килә. Тинчурин паркы дигән. Тинчурин паркы. Тинчурин паркында безнең һәр базар көн базар кайный. Шулай бит. Мин анда яшьләрем, анда тарих, анда Библия, анда бигәҗәп Библия янәшәсендә кылган. Анда программа коммунистической партии дигән китап янында тагын ниндидер күгәреп беткән кадаклар. Менә шуларны минем бик нык төшерәсем килде. Шуннан соң Рифат Салахов дигән безнең шагыйрь, язмәтәм шигырь, яз шигырь, шуны төшерәбез. Зинһар өчен ел ярым йөрдем. Рифатка шалтыратып, каша Рифат трубкасын алмый. Андан соң Ризалия апа, килеп утырыгыз әле яныма ди. Ризалия апа килеп утыр, бергә язабыз ди. Бергә язабыз ди. Килеп утырдым, шулай итеп, бик матур шигырь язды ул. Сызыклап сезгә сөйлисем кирәк, Казанский король чая. Анда мин интернетта казынып, кайчандыр анда 30 ел элек бәйтләр әзерләп, Нәсимбикә бәйтен анда концертлар өчен бер мөнәҗәтләр әзерләгәндә шәй турында бәйт күңелемдә калды. Ул минем күңелемдә йөрде. Шуннан соң мин интернетта караганда безнең бит шәй продукциясе электән кибетләр булган, шәйләр бездә җитештергәннәр. Әхмәтҗан Сайдашев дигән килеп чыкты. Әйтәм, бу туганы түгел микән Сайдашевның? Юк, ләкин ул шундый миллионер, гаҗәеп, искиткеч, динамичный бизнесмен бүгенге белән булган. Аның үзенең утары да хәзердә исән. Нариман урамында 62-нче йорт, игътибар итегез. Менә аз гына шушы утар турында сөйләп, Әхмәтҗан Сайдашевны искә алып, аның шәп бизнесмен булуы турында бик күп меценат. Моннан соң китәбез шул шәй бәйтенә. Тагын әйтәсем килә, миңа бик күп ярдәм итә улым. Улым Лариса Шипицка, режиссер, Андрей Тарковскийга. Ә минем улым бар. Андрей Тарковский әйтә. Әлбәттә, ничә инде улың була торып, шундый матур фильмнар төшермәскә ди. Әлбәттә, һәрбер тапшыруда, һәрбер роликта безнең милли сәнгатебезнең энҗе бөртекләре. Менә ике җилдә. Анда Илдар Юзеевны да эшләдем, мин Илдар абыйны да анда карап үтегез, энҗе бөртекләре. 3-4 минутта сез шундый мәгълүмат аласыз, шундый әсәр тыңлыйсыз сез. Гаҗәеп, миңа кызык, миңа калса, беркемне дә булай битараф калдыра торган түгел алар. Мин шуны дәвам итәргә. Хәзер мин тагын берничә язган, алар монтажларга кирәк. Анда берсе Зөлфәт абый шигърияте буенча, һәм Марсель Галиев. Аны әйтәсем килә. Менә шул шигырьләрне, репертуарларны әзерләр алдыннан мин театр училищесында укыйм. Мин театр училищесында укыйм. Мин дәресләргә йөрим анда. Бүгенге көндә дә дисез? Әйе. Мин аларны барысындан да Мөдәрис абый Әгъләмовның, Зөлфәт абыйның,
Барысында Инсаф Абдуллага дәресләргә йөрим. Инсаф мине утыртып каршысына бөтен әсәрләрне, бөтен шигырьләрне, бөтен проза әсәрләрен, менә чыккан әсәрләрне барысында аның белән репетиция ясап, мастер-класс бирә. Камилләшер өчен бер вакытта да соң түгел димәкче буласыз. Менә мин аңа бик рәхмәтлемен. Һәм тагын бер концерт турында әйтәсем килә. Үткәннәр сагындыра. Анда берничә концерт программасында мин катнаштым. Соңгысында ассызыклап сезгә әйтәсем килә. Бик матур әсәр укыдык, без анда башкардык. Аны шулай ук Мөнирә Хәбибуллина әзерләде музыкаль бизәлешен. Шулай күптәннән уйлап йөргән Фатих Әмирханның моннан 100 ел элек язылган «Чәчәкләр китерегез миңа» дигән әсәр. Мин аны берничә мәртә ул кыскартып, мин аны күпме әзерләргә тырыштым, мин аны ятлап булмый, кермим, булмый дим инде. Шуннан соң Мөнирә белән утырдык. Үз музыкасын уйнап җибәрде рояльдә. Миңа ятлыйсы да кирәкмәде. Ул шунда ук минем күңелемдә калды. Аннан соң скрипка кушылды. Марат Аюпов безнең атаклы музыкантыбыз. Менә шулай ук бик матур әсәр «Чәчәкләр китерегез миңа» Фатих Әмирханның. Менә шундый ниләр. Кашандыр планга ниткән, хыялланган әсәрләрне, кайсыларын мин кайтарып бүген чыгарам сезгә. Шуңа күрә сезгә күңелегезгә бер матурлык өстәсен. Сүз, шигърият, сәнгатьчә сөйләм. Бик матур элек бит ул бар иде. Сезнең кебек шәхесләр булганда, бәлки шуннан да сүзгә карата мөнәсәбәт үзгәрер. Сез менә шушы сәнгатьне матур итеп шигырьләр укуны, конферансье, шулай ук һөнәрен кире кайтарырсыз дип ышанасы килә. Бакадан сырыйлар икән. Син нәрсә гел ышам дисең, канатларың юк бит. Аңа канатларым булмаса да, минем идеяларым бар. Минем әле шундый бик күп идеяларым бар. Шуларны тормышка ашырга. Анда ниндидер кризис, монда ниндидер авырлыклар, аларга карап утырырга ярамый. Алга гына әйтеп. Мин бик рәхмәтлемен. Беренчедән телевидение, Татарстан телевидениесе җитәкчеләренә, Фирдус Ямалдиновка бик рәхмәт, чөнки без Бакый Урманчыга багышланган бик күп чыгымнар таләп итте ул. Алга таба да эшләрбез дип өметләнәм мин. Операторларга, барыгызга да, редакциягә сезгә бик зур рәхмәт, шулай итеп зурлап мине редакциягә, монда студиягә чакырыгыз өчен үзе бер бәйрәм. Үзе бер бүләк. Сез дә килеп, менә безгә дә, тамашачыларга да бәйрәм ясадыгыз. Шул хәл матур итеп сөйлисез. Чыннан да сез безнең өчен үрнәк булып торасыз, Розалия ханым. Иҗади канатларыгыз сынмасын, сыгылмасын, алар сезне һәр вакытта да бар тик үрләргә генә күтәрсеннәр иде. Очрашып торырга язсын. Рәхмәт, затлы, якты сәхнәләр түрендә балкырга иҗат итәргә насыйп итсен. Мин шулай дугалар укыганда шуны сорыйм, барыбызга да. Рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт. Әгәр дә бүген ниндидер матур сүзләр күңелегезне күтәрерлек чыгышларым булса, мин бик шатмын. Бүгенгә менә шулар. Бүгенге студиябызның кунагы танылган сүз остасы Розалия ханым Закиева булды. Исән-имин булыгыз, очрашырбыз.